Нурлатта авыл җирлекләрендә активлыкны арттыру хуҗалык итүнең кече формаларына булышу мәсьәләләренә багышланган йомгаклау киңәшмәсе узды. Республика районнары авыл җирлекләре башлыклары, фермерлар һәм Шулман аръягы территориясендәге шәхси ярдәмче хуҗалыклар вәкилләре фермерлыкны үстерү тәҗрибәсе белән танышты, ә пленар утырышта шундый зона очрашуларына йомгак ясалды. Тулырак киләсе репортажда. Менә бу үзендә җитештерелгән продукцияне эшкәртү буенча кече комплекс. Нурлат сөте хуҗалыгында үгезләр симертәләр, ашык үстерәләр, маллардан сөт сагалар. Сөт цехында көн саен 15 тонна сөт эшкәртеп, 12 төр продукция җитештерәләр. Әле яңарак кына ярым фабрикатлар, ит продуктлары җитештерү цехы ачылган. Анда тәүлегенә 5 тоннага кадәр ит эшкәртелә. Үзләре үк икмәк күмәчтә сала. Шушы көннәрдә бирдә чиста су тутыру цехы да эшли башлый. Буларның барысы да Нурлат ягы гомуми бренды белән гамәлдә була. Вода устраивает потребителя как высшей категории, потому что она уже идет из земли. Нурлат районы республиканың Шулман аръягы төбәгендә зур агробизнес өлкәсендә генә түгел, ә кече авыл хуҗалыгы предприятиеләрен үстерү буенча да лидерларның берсе. Бирдә тудырылган шартлардан нәтиҗәле файдаланып эшләргә күнеккәннәр. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга фермерлар, хуҗалыклар, зур булмаган предприятиеләр продукциясе тәкъдим ителде. Авыл җирлекләрендә активлыкны көчәйтү мәсьәләләрен ахырдан пленар утырышта тикшерделәр. Фермерлар, авыл хуҗалыгы җирлекләре башлыклары күтәргән күп кенә мәсьәләләр оператив рәвештә хәл ителгән. Әйтик, минем субсидияләр системасы эшли башлаган. Ул бер атна дәвамында дотацияләр алу өчен кирәкле белешмәләрне үзе формалаштыра. Хәзер ярдәм төрләре аз түгел. Акча савым сыерларын асрауга, кече фирмалар төзүгә бүлеп бирелә, азык үзәкләре төзелә. Эшлекле активлык, ашык үстерү һәм терлекчелектә генә түгел. Татарстанда 2025 елга кадәр авыл территорияләрен комплекста үстерү федераль программасын гамәлгә ашыруның беренче ел нәтиҗәләре уңышлы гына. Первый год реализации госпрограммы объем средств по республике составил 3,1 миллиарда. В первую десятку вошел только Алькейский район, а Спасский район замыкает рейтинг с полным отсутствием финансирования. Фәрит Мөхәммәтшин җирлек башлыкларына урыннарда булдыклы кешеләр табып, аларга ярдәм итүнең барлык чараларын аңлатуны тагын бер кат сорады. Дәүләт совет рәисе 4 зона очрашуына йомгак ясады. Республикага яхшы традицияларга кирип китте. Менә шушындый яз башында чәчү алдыннан быел инде әзрәк соңгарак та калдык. Үзебезнең җирле үзидарә органнарының җитәкчеләре белән, эшмәкәрләр белән авылда яшәүче очрашып, уртага салып фикер алышу. Инде менә 4-нче площадкада дип әйтик, Нурлат районында бүген күрсәттеләр дә, карадык та, бик нәтиҗәле сөйләшү дә булды, тәкъдимнәр дә булды. Иң яхшы нәтиҗәләргә ирешкән авыл җирлекләре, шәхси ярдәмче хуҗалыклар, гаилә фермалары, кооперативлар дипломнар, акчалата премияләр алды. Нурлатка сәфәре барышында Фәрит Мөхәммәтшин киләчәк балалар иҗаты үзәгендә дә булды. Бу яшь буынга төрле өлкәләрдә үз сәләтләрен ачу, күрсәтү өчен уникаль мәйданчык. Судно модельләре стаханәсе, шүлмәк ясаушы, патриотик хәрәкәт, театр студияләре, хәтта үз мультстудияләре дә бар. Балалар парламент башлыгына Габдулла Тукай әсәрләре буенча куелган беренче мультфильмны күрсәтте. Кайбер нуратлылар өчен бу көн озакка истә калыр. Алар яңа фатир ачкычларын алды. 3 катлы йорт нефть тармагы хезмәткәрләре өчен социаль ипотека буенча төзелгән. Квартира отличная, ремонт очень хороший. Можно сделать минимальный ремонт в плане кухню обустроить, кухонный гарнитур, там мебель поставить минимальную и уже заезжать жить. Фәрит Мөхәммәтшин яңа фатирга күченүчеләрне котлады. Һәр кайсына бәхетле гаилә тормышы теләде. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы.